Гөрләде Казымәсе Буа районының Түбән Наратбаш авылында жер туңып қар яуында көтіп тұрмағаннар Казымәсен уздырырга да өлгергәннәр инде. Халкыбызның буыннардан буыннарга күчеп килгән өмә йоласын Ислановлар йортында оештырганнар. Халык арасында инде онытылып барган бәйрәмнең күңелле мизгелләре безнең киләсе репортажда. Бакча эшләре җыелып, бәрәңге кишер базларга урнаштырылганнан соң, авыл халкының яратып эшли торган тагын бер шөгыле ул казымәләр оештыру. Түбән Наратбашлылар бу яктан да өлгер. Кемдә күпме каз үрдәк үстерелә, барысы бергә җыелып эшлиләр дә күңелле ялда итә беләләр. Татарларның милли бәйрәме булып тора. Менә мондагы апалар белән кызлар белән без һәр вакытта да бергә, эштә дә бергә, ялда да бергә. Bir сүз әйтәбез дә, бөтенебез бергә җыелып киләбез. Менә Гүзәл белән Фиркат алар ничә еллардан бирле каз асрыйлар. Алар да әле каз гына түгел, алар үрдәк тә асрый, алар каз да асрый, аларда бройлер чибиләр дә асрый. Бөтенесен без бергә шулай өмә ясап йылкыйбыз. Һәм ялкыганнан соң бергә матур иттереп җырлашып, бәйрәмен дә итәбез. Ул бәйрәм инде билгеле безнең үрдәкләрне, казларны пешереп өстәлдә шулар белән сыйланабыз. Казымәсен оештыруны да авыл клубының сәнгать Аккалфак оешмасының филиал җитәкчесе Рәзинә Хәсәнова үз өстен ала. Шунда ук гармунчы кызлары да үзләре җырлыйлар, уен-көлке чын мәгънәсендә авыл өчен зур бәйрәмгә үрелә. Хуҗалар Фиргат һәм Гүзәл Исламовлар каз үстерү серләрен күптән белә, шуңа да өмәчләрне көтеп алалар. Төп сәбәбе казлар асрауның. Күрше Наҗап алган иде. Һәм менә шул каз алган вакытта ул миңа безгә бирде. Асрый алмыйм әле быел 15 казым бар, алып кит әле Гүзәл диде. Бер атналык казларны алып кайттык та, аның кулы җигәр булып китте ахыры. Шуннан бирле инде мәрхүмә Наҗапа ничә еллардан бирле каз асрыйбыз. Хуҗабикә әйтүенчә, каз төрле елларда төрлечә була. Узган ел аның саны 35-кә җиткән булса, быел елына карап 20 каз үстергәннәр. Ашатуга килгәндә инде кичкенә чагында инде без аларны беренче атналарында хөкүмәт комбин ашатып, чөнки аларны күтәреп җибәрергә кирәк. Аннан соң инде бер ай жарымнан соң үзебездә әзерләнгән тарткан анны кушып бирәбез, бәрәңге пешерәбез, бодай пешерәбез. Аннан соң инде бакчада шигендер үстерәбез, шәкәр шигендерен ашатабыз. Суем казларының өлгергән булуда Хуҗабикәнең осталыгыннан тора. Менә бу каз өлгергән инде, чөнки менә күрәсез аның җыннары калмый, бала җыннары да юк, һәм инде менә аның түшеннән дә күрергә мөмкин. Кәрәзләнгән дип әйтәләр инде казны. Бу инде иң яхшы казларның берсе, сыйфаты ягыннан да, тәме ягыннан да шундый була. Өмәче хатын-кызлар казларны мамыгыннан чистартып тора, йорт хуҗасы исә аларны этә бара. Шуннан казларны барлык йола гырыф-гадәтләргә туры китереп, чишмә буена алып барып юалар. Өмәләрдә каз чистарту җиренә җиткезеп, зур төгәллек белән эшләнә. Соңыннан исә барлык өмәчләрне каз итеннән пешкән бәлеш белән сыйлыйлар. Озилә Батырханова, Акил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.